Selam, min Alina apa. Bu benim dostlarım. Selam, ben Zeyde. Selam, ben Özgür. Bugün biz sizinle avul yurtta kuruluşunu yapacağız. İşini her vakit ağışı eskizden başlayız. Başta ağış sızık belgileybiz. Eyni yası başlayız. On yakta ağış sızık üstünde duru pişmaklık yasıyız. Anın üstünde üç pişmak yasıyız. Ул дуры пышмаклыкка караганда киңрәк булырга тиеш. Уң якта бер вертикаль сызык ясыйбыз. Безнең әлеге сызык алдагы сызыкка караганда кыскарак булырга тиеш. Бу сызыкны дуры пышмак белән тоташтырабыз. Әлеге сызык үч пышмакның бу ягына параллель булырга тиеш. Ике параллель сызыкны бер сызык белән тоташтырабыз. Бик яхшы, ә хәзер йортны ясыйбыз. Ярар. Тагын бер сызык. Бик матур әйе. Параллель ясыйбыз. Менә шулай. Һәм бер сызык белән тоташтырасың. Балалар, ә хәзер өйнең тәрәзәләрен ясыйбыз. Тәрәзәнең кырыйларын бизекләр белән бизибез. Әйдәгез, балалар, башлыйбыз. Бик яхшы, шундай кечкенә тәрәзә булсын. Бизек өчен урын калдырган юкмы? Йортның сул ягында каен агачын ясыйбыз. Ул өйдән бигрәк булырга тиеш. Йортның уң һәм сул ягында койма ясыйбыз. Uzunroq yasan. Üskələk. Asqa. Zeydə toxta. Eləmisən buluşam. Ağaç. Mənə şolay bularga tiyиш. Üskə həm asqa. Asqa. Eləmisən buluşam. Bu sızıqны qabatlıyız. Şolay.
параллель сызыкны ясыйбыз. Yaxşı. Бешне бир. Бек матур. Бешне бир. Хәзер балалар буй башлыйбыз. Хәзер менә шулай итеп чирәмне ясыйбыз. Төрле сызыклар булырга тиеш. Менә шундый матур авыл йорты килеп чыкты. Менә шундый матур. Менә шундый матур авыл йорты килеп.